الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Бөтен дөньяларны, бөтен аләмнәрне юктан бар итүче Аллаһ субханаһу ва тааля хәмд булсын. Ике дөньяга рәхмә булып җәмеш пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңел түләр белән чыккан савап шәрифләребез ирешсен. Һәм бу изге җомга көннәрендә җомга намазларына җыелган барча дин кардәшләребезгә Аллаһтан рәхмәтләре булсын. Җәмәгать, әлхәмдүлилләһ, инде менә без Рамазан аенда уразалар тотабыз. Аллаһ Тәгалә кабуллардан кылсын уразаларыбызны. Һәм инде бер мәсьәлә бар, җәмәгать, шул ураза белән бәйле, динебез белән бәйле. Без инде менә шулай, э, шул бигрәк тә менә Рамазан айларында төрле-төрле теге дин мәсьәләләре белән очрашабыз. Һәм шул мәсьәләләргә җавап эзлибез. Һәм менә күп вакытта җәмәгать бүгенге көндә шундый тормыш китте, без инде күп нәрсәне интернетта карыйбыз. Ютубта роликлардан күрәбез, хәтта инде менә теге э, сорау булмаса да шулай дини бер ролик килеп чыга да шуны карап чыгабыз һәм инде шуннан гыйлемнәр алабыз. Менә ул яктан җәмәгать безгә бер төрле сакланырга кирәк, чөнки шундый тормыш китте, һәрбер кеше, теләгән кеше үзенә бер теге бер канал ачып куя ютубта, бер э, шундый э, группа ачып куя кайдыр э, ватсаптамы, һәм инде кешеләргә үзләренең белгән нәрсәен тарата башлый. Ләкин җәмәгать менә шулай гыйлем тарату, бер фәтвә бирү, ул бик зур бер җаваплы эш. Һәм һәрбер кеше аны үз теләге белән теге кемнеңдер сөйләве матур, кемнеңдер теге бик шундый э, әйтә торган сүзләр үтемле булырга мөмкин. Ләкин җәмәгать әгәр дә ул гыйлемсез әйтсә, аның гөнаһтан башка бер нәрсә юк ул сүзләрнең. Һәм Аллаһ Коръәндә нәрсә ди? Ва ла такулу лима тасифу альсинатакумул казиба. Сез ди шул ялган сүзләрне үз телләрегез белән сөйләмәгез ди. Хаза халалун ва хаза харару ва хаза харамун литафтару аля Аллахи казиба. Һәм ди сез бер әйберне халал дип әйтәсез, икенче бер әйберне харам дип әйтәсез. Һәм шуны белән ди Аллаһ Тәгалә өстенә ялган сөйлисез ди. Аллаһ Тәгалә аны хәләл кылмады, ә сез аны хәләл дип әйтәсез. Аллаһ Тәгалә ул эшне харам кылмады, ә сез аны харам дип әйтәсез. Сез ди ялган сөйлисез Аллаһ Тәгаләгә. Иннәлләзина яфтарауна алаллахил кәзиба ла юфлихун. Һәм ди кем дә кем менә шулай Аллаһ Тәгалә өстенә бер ялган сүзен сөйләсә, алар бернинди теге нәтиҗәгә, бернинди изгелеккә ирешә алмыйлар ди кешеләр. Һәм бүтән аятта Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ла тақфу ва ла тақфу ма лайса лака бихи илмун." Син дә гыйлем булган нәрсәгә иярмә. Гыйлем булмаган нәрсәгә иярмә, карама ди. Инна сама вал басар вал фуада куллу улайка кана анху мас'ула. Дөреслектә ди, колак та, йөрәк тә, күзебез күзебез дә шул бөтен нәрсә аның өчен җавап бирәчәк ди. Әгәр дә менә шул гыйлемсезлеккә бер шундый наданлыкка иярсә. Һәм андый аятлар, шундый мәгънәдә булган аятлар Коръәндә бик күп җәмәгать. Асыл ул гыйлем менә шулай динебезне таратканда, бер әйбергә җавап биргәндә аны гыйлем белән эшләргә кирәк. Һәм инде җәмәгать менә шул гыйлем дигән әйбер, ул инде теге э, нигездән чыгарга тиеш. Ислам нигезеннән. Кеше үз фикере белән түгел, үз теләге белән түгел, ә менә ничек безгә Коръәндә әйтелгән, ничек безгә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйткән. Һәм шул әйткән нәрсәне ничек аңлап була? Гыйлем, галимнәр аңлатуы буенча. Башта сахабәләр ул гыйлемне алдылар, ирештерделәр. Аннары сахабәләрдән галимнәр алдылар һәм менә шулай ул гыйлемнәр безгә иреште җәмәгать. Һәм инде шул гыйлем җәмәгать кеше шул теге таратканда, ирештергәндә. инде без ул кешенең гыйлемлеген, дәрәҗәсен теге белергә тиеш. Ышанычлы кеше булырга тиеш. Менә бу кешегә ышанып була дип. Чөнки менә без интернет шул ачабыз да, беренче эләккән кешенең сүзен ишетәбез дә һәм әйтәбез, эй, менә кара әле ничек дөрес сөйли. Кара әле ничек матур сөйли. Ну шундый матур дөрес сөйләгәч, ул бит инде аятлар әйтә, менә Аллаһ Тәгалә Коръәндә шулай әйтте, хадисләр әйтә, менә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм шулай әйтте дип, безнең шул әйткән сүзләр шунда ук күңелгә кереп китә. Ләкин җәмәгать, менә бу сөйләгән кешене башта белергә кирәк, бу нинди кеше микән? Ул нәрсә, каян килеп чыкты микән андый кеше? Аның хакы бармы, юкмы сөйләргә гыйлем турында? Чөнки менә без зур галимнәрне алсак, сәхабәләрне хәтта мисал иттереп алсак, алар җәмәгать теге бик җавап бирергә ашыкмыйлар иде. Ни өчен? Чөнки менә бу җаваплыкны аңлыйлар иде. Имам Малик турында, бер зур галимнәрнең турында бүгенге көндә мазхаб бар, аның аерым мәктәбе, фикх мәктәбе. Аның турында әйтәләр, 70 сорауга биргәч, 70 сорау биргәч, кырыгынамы, иллесенәме белмим дип әйтә иде ди. 40-мы, 50 тирәсе менә шулай. Яртыдан күбрәгенә әйтә иде, мин белмим. Сәхабәләр турында сөйлиләр ди, сәхабәләрдән сораганда бу сәхабә сорау ишеткәч әйтә иде, мин белмим, менә теге сәхабә миннән күбрәк белә, аның янына бар. Һә бу кеше теге сәхабә янына китә, икенче сәхабә янына. Шул сорау бирә дә, бу сәхабә әйтә, мин моны белмим, ана тегендә бар, миннән яхшырак, акыллырак кеше, аның янына бар. Ул белә, ул сиңа җавап бирә. Һәм бу кеше сөйли ди, шулай әйләнеп чыккач ди, сәхабә, сәхабә, сәхабә тирәсеннән берсе икенчесенә җибәрә, икенчесе өченчесенә җибәрә, ахырдан ди шул беренчесенә килеп җитәм ди. Әйләнеп. Җавап алмаган, берсе артыннан шулай җаваплык менә тегендә бар, тегесе күбрәк белә, тегесе яхшырак сиңа җавап бирә, тегесе этот. Ахырдан ди шул беренче кемгә бирдем, әйләнеп кайтам ди шул сахабәгә. Менә алла җәмәгать ничек ул гыйлемгә караганнар. Ничек алар җаваплыкны аңнаганнар. Булай гына менә шулай сөйлим дә, әйтәм дә, кешегә ирештерәм дә, ул инде э, шулай минем өстемдә булган бер вазифа дип, бүгенге көндә яшьләр шулай күрәләр. Мин сөйлим, миңа сөйләргә кирәк, миңа ирештерергә кирәк. Менә мин бер китап укыдым, ике китап укыдым. Хәзер минем гыйлемем бик зур, миңа шул нәрсәләрне ирештерергә кирәк кешеләргә дип, кешеләргә дип инде менә шундый зур бер хата ясый җәмәгать. Аннары тагын бер хата нәрсәдә җәмәгать, менә шул кешеләр, бәлки галим кешеләр бардыр. Гарәп илләрендә сөйләүчеләр бардыр. Алланың сүзләрен теге тәрҗемә итәләр урыс теленә яки анда астында язып баралар шул сөйләгән сүзләрне тәрҗемәсен. Кеше инде әйтә, бу бит инде галим кеше, гарәп илендә шундый озын сакаллы, анда э, күпме кеше аны тыңлап утыра. Һәм инде шуны тыңлый да кеше үзенә теге бер э, файдалы бер мәгълүмат алган кебек була. Ләкин җәмәгать ул бөтен китапларда язылган, менә бер кешегә җавап биргәндә, бер кешегә гыйлем биргәндә, бер кешегә фәтва биргәндә, бу кешенең башта хәлен белергә кирәк. Менә шул җирлекнең, кая син гыйлем бирәсең, башта кешеләрнең дәрәҗәсен белергә кирәк. Аларның тормыш рәвешләрен белергә кирәк, гадәтләрен белергә кирәк. Аннары шул бөтен нәрсәне белгәннән соң гына син аларга бер файдалы гыйлем бирә аласың. Ә без теге гарәп илендә сөйләгән нәрсәләрне бу безнең тормышка кертеп маташабыз да, бер шундый авырлыкка, бер шундый мәшәкатькә төшәбез. Чөнки безгә шул әйткән сүзләр безнең тормышыбызга, монда булган хәлебезгә туры китереп бетереп булмый. Гарәп илендә бер төрле тормыш, монда безнең икенче төрле тормыш. Ә без инде шул фикерләрне алып, ул фикерләрне тарата башлыйбыз да, аннары зыян китерәбез кешеләргә. Мәсәлән, гарәп илләрендә шул галимнәр сөйлиләр, әгәр дә кеше намаз укымаса, аның файда уразасын файда э, уразаны тотуда файдасы юк дип әйтәләр. Намазны укырга кирәк, аннары уразаны тотырга кирәк. Әйе, гарәп илләренә бу туры килә торган сүз бәлки. Анда инде кечкенәдән үк намазын да өйрәтәләр, Коръән дә өйрәтәләр, бөтен мөмкинчелекләр бар. Мондый хәлдә бәлки әйе дөрестән дә кеше ураза тота, а намаз укымый, кечкенәдән үк өйрәткән нәрсәне эшләми. Бәлки ул аларга туры килә торган сүз. Ләкин җәмәгать бүген безнең тормышка бүгенге көндә бу зыянлы сүз. Күпме кешеләр менә шулай ураза тотып, аннары намаз укый башладылар. Бик күп мисаллар. Беренче диндә адымнар уразадан башладылар. Чөнки иң җиңел гыйбадәт. Бер нәрсә өйрәнергә кирәкми, бер нәрсә белергә кирәкми. Кеше уразаны тота да, аннары ураза тоткач, күңеле, күңеле чистара да нәрсә? Туктале, намазын да укып, укып карыйм әле. Намазны укый башлый шуннан соң. Шуннан соң Коръәнне өйрәнә башлый һәм шулай менә дин тормышында, дин юлында үсә башлый кеше. Нәрсәдән башлап? Уразадан башлап. Ә бүгенге көндә ничә тапкыр инде ишеттем, очраттым шундый кешеләрне, мин уразаны тотмыйм ди. Шулай сөйлисең бит инде, ураза тотарга кирәк, юк, тотмыйм ди. Һәм инде сорыйсың, ни өчен тотмыйсыз? Нәрсә? Менә тота башлаган идем. Бер танышым, бер туганым, мәчеткә йөрүче бер кеше әйтте, ураза намаз укымасаң, уразаның тотуда файдасы юк. Менә ютубта анда кайдыр бер шундый бер гарәп галиме сөйләгән. Һәм бу кеше нәрсә эшли хәзер? Бу бит инде, эй, туктале, намаз укый башлыйм әле дип әйтми бит. Бу кеше нәрсә ди? Ну, ярар алайса. Минем намаз укырга әле мөмкинчелек юк. Файда уразаның тотуда файдасы юк. Алайса уразаны да тотмыйм инде алайса. Аннары пенсия чыккач, эштән бушагач, аннары уразасын да тотырмын, намазын да укырмын дип кеше шундый нәтиҗә үзенә ясый. Әйе, гарәп илендә шул сүзне әйтсәң бер кешегә, аның бәлки теге күңеле, эй, дөрес бит сүз, туктале, намаз укыйм әле, уразасын да тотыйм әле дип, бәлки аның шундый нәтиҗә була. Ләкин бүгенге, бүгенге безнең тормышыбызда, бүген безнең тормыш рәвешендә андый нәтиҗә түгел. Кеше беренче адымнар ясый, ураза тота башлый, әле намаз турында Фатиха сүрәсен дә әле өйрәнмәгән. Намазны укырга башласаң да, мәсәлән, Фатиханы өйрәнергә кирәк, Кулхуаланы өйрәнергә кирәк, әле күп нәрсә өйрәнергә кирәк. Һәм кеше әйтә, юк, мин, мин, миннән бу булмас инде. Мин уразаны алайса ташлыйм. Шундый нәтиҗә килеп чыга. Ә каян ул килде? Менә шул галим дигән кешеләрнең шул сүзләре безнең тормышка туры килмәгән, шундый нәтиҗә килеп чыга җәмәгать. Аннары җәмәгать шулай ук инде безгә шул галимнәрнең сүзләрен тыңлаганда, сөйли торган кешеләрнең сүзләрен тыңлаганда, аларның теге бер төрле әдәпләрен дә карарга кирәк. Инде гыйлем кеше, галим кеше, аның теге шул әдәп тарату дигән гыйлеме, әдәп тарату дигән әдәбе булырга тиеш. Гыйлем тарату әдәбе дигән әйбер бар. Ул инде җәмәгать каян күренә, кеше менә әгәр дә шул минем сүзем иң дөрес, Мин иң дөрес сөйләүче, калган сүзләр бөтенесе хаталы. Кем ул сүзләргә иярсә, җәһәннәмгә керәчәк. Минем сүзне тыңламаса, ул җәһәннәмгә керәчәк. Минем артыннан баручы кеше генә җәннәткә булачак дип, шундый сүз кеше сөйләшсә, бу җәмәгать гыйлем ягыннан әдәпсезлек. Синең сүз генә дөрес булырга мөмкин түгел. Төрле-төрле фикерләр булырга мөмкин, төрле-төрле карашлар булырга мөмкин. Бер үк аяттан төрле фикерләр чыга, бер үк хадистән төрле фикерләр чыга. Ул мисаллар бик күп. Һәм инде кеше бер шундый фикергә, бер нәтиҗәгә килде икән, ул аятларны, хадисләрне сөйләп, укып. Ул инде сөйләгәндә, минем фикерем бәлки бүтән караганда дөресрәктер дип әйтергә тиеш. Менә зур галимнәрнең шундый әдәпләре иде. Алар әйтәләр иде, минем сүзем дөрес, ләкин бәлки хатасы да бар. Сезнең, синең сүзең хата, ләкин бәлки дөреслеге дә бар. Барыбер берничә процент калдыралар иде, минем хатам бардыр минем сүземдә. Теге 100% иттереп, менә минем сүзем генә дөрес, мин генә хакыйкатьне таптым, мин иң якын сөннәтне белдем, пәйгамбәребезгә булган якын сөннәтне, минем әйткән сүзе буенча эшләгез, җәннәткә эләгәсез. Бүтән бөтен сүзләр җәһәннәмгә эләгүче кешеләр. Бөтенесе хаталы кешеләр. Бөтенесе бидагат кылучы кешеләр дип сөйли торган кеше булса, менә андый кешеләрдән сакланырга кирәк, җәмәгать. Бу инде бер күрсәткеч, бу кешенең әле гыйлеме бик түбән дәрәҗәдә. Әле ничек гыйлемне кешеләргә ирештерергә, ничек ислам динен аңнарга, инде безнең ислам динен, динебез нинди киң икәнлеген турында бу белмәгән кеше шулай сөйли. Менә минем сүзем иң дөрес, минем артымнан гына иярегез дигән сүз. Ул инде җәмәгать менә шул әдәпләрне, хикмәтләрне инде безгә карарга кирәк. Һәм икенче як җәмәгать бар, инде менә шул сүзләрне без әгәр дә шулай туры килсә ишетергә, тыңнарга, инде күңелебезгә керсә дә, аны барыбер теге бүтән кешеләргә шунда ук ирештерергә, шунда ук сөйләргә теге ашыкмыйк. Ул инде теге бер төрле без тыңнадык һәм үзебезгә бер нәтиҗә ясадык. Ул инде теге кешенең җаваплыгы. Менә без нәрсәдер дөрес аңламадык, хата дип аңладык ул сүзеннән. Ул кешенең җаваплыгы безгә дөрес мәгълүмат ирештермәгән өчен. Хәзер бу без инде хәзер шул дөрес булмаган мәгълүматларны бүтән кешеләргә ирештерә башласак, ул инде безнең җаваплыгыбыз була Аллаһ Тәгалә каршында. Әле безгә хәтле ирешкенче теге кешенең җаваплыгы, бездән соң кая киткәч, анда группаларга җибәрә башлыйбыз, бөтен җиргә тарата башлыйбыз, ул инде җәмәгать үзебезнең безнең җаваплыгы була. Әйе, без теге сөйли торган кешенең сүзен ирештерәбез. Менә хәзер теге аудиофайллар бик шулай э, еш кына килә. WhatsApp-тан менә фәлән-фәлән анда абыстай сөйләгән татар телендә матур итеп сөйли, фәлән-фәлән анда э, бабай хәзрәтме сөйләгән татар телендә сөйли. Һәм сөйләгәндә шундый бер э, гаҗәеп бер теге гадәттән тыш булган әйберләр сөйли. Менә элек-элек заманнан бер төрле бара э, шул тәртип, Рамазан, ураза тәртибе булсын, авыз ачу тәртибе булсын. Ә хәзер менә шундый бер кеше килеп чыкты да, шундый бер Э, гадәттән тыш гаҗәеп бер әйбер сөйләп куя. Менә авызны дөрес ачмыйсыз, авызны дөрес япмыйсыз, э, ифтар ашанда дөрес ашамыйсыз, менә бөтен уразагыз юкка чыга дип, шундый теге э, странныйрак дип әйтик инде сүзләр сөйли. Һәм кеше моны ишетә дә әйтә, "Эй, кара әле, нинди шундый кызык мәгълүматлар, моны беркем сөйләмәде, моны беркая ишетмәдек. Әйдә әле хәзер бөтен кешегә шуны таратыйк." Һәм үзендә булган группаларга бөтенесенә шуны җибәрә шул сүзне. Шуннан соң җәмәгать менә бу кешенең җаваплыгы була. Юк, бу теге хәзер бу сөйләгән хәзрәтнең бу җаваплыгы түгел, яки бер абстайның җаваплыгы түгел. Без, без аның сүзен җибәрдек, һәм бу безнең җаваплыгыбыз. Бәлки ул абыстай үзенең шул утырган укучылар өчен ул сүзне сөйләгән. Анда аның мәчеттә 10-15 укучысы бар. Шул укучылар өчен аларга туры килгән сүзләрне сөйләгән. Бер дәресне аңлаткан. Аны дөрес аңлаганнар шул 15 кеше. Ә хәзер шул 15 кеше арасында кемдер телефонына яздырып алган да шул сөйли торган дәресен һәм бөтен туганнарына, бөтен танышларына тарата башлады. Әйе, тегеләр дә дөрес аңладылар. Ул белеп таратты. Шул дәрестә утырган кеше дәрестә булмаган кешегә җибәрде. Менә син дәрескә йөри идең, хәй килмәдең, менә тыңла әле, нинди нәрсәне бу безнең укытучыбыз сөйләде. Бу да дөрес аңлады. Ләкин аннары менә бу икенче кешедән соң өченче, дүртенче, бишенче, алтынчы кругка киткәч, анда инде алар бөтенләй теге бүтән җирләргә, бүтән урыннарга, бүтән җәмгыятьләргә таралгач, ул сүзнең мәгънәсе югала җәмәгать. Ә кем җаваплы? Без җаваплы булабыз аның өчен. Шул сүзләрне дөрес аңламаган өчен, дөрес таратмаган өчен. Шуңа күрә менә ул яктан да җәмәгать үзебезне теге саклап торыйк, үзебезнең динебезне, үзебезнең шул гамәлләребезне саклап торыйк. Шундый бер теге э, кирәкмәгән сүзләрне таратмыйча, инде менә шул безнең галимнәребез, безнең зур остазларыбыз э, өйрәткән нәрсәләрне күбрәк игътибарга алып, инде шул буенча күбрәк э, безнең динебезне алып барыйк. Ул вакытта инде Алла бирсә, менә шундый төрле-төрле хаталардан сакланып калабыз. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم نفعنا وإياكم بالآية والذكر الحكيم إنه هو جواد الكريم وسميع الدعاء.